Заманча түгел, сөйләшмибез диючеләр дә бар. Андыйларга нинди фикерең син, нинди караштан ди кешеләргә? Менә безнең сыман фикер йөртергә, Рөстәм абый сыман, минем сыман кемдер төзәтеп, төртелеп торырга бәлки дөрес тә түгелдер. Чөнки татарлар хәзер яшьләр бигрәк тә аларга авыр үсәргә. Бигрәк тә менә мин үзем радио тыңлап, телевизор карап үстем. Минем ширем бар. Дүшәмбе, сишәмбе дип әйтергә. Каян килгән ул миңа? Радио тыңлап. Без бит инде аларны тыңлап үстек. Шуңа күрә болай яшьләргә төртелергә бәлки безнең хакыбыз да юктыр. Ильяс, бәлки менә шулай төртелүче булмаганга, төзәтүче булмаганга, камил татар телендә сөйләшүчеләр кимәгәннән кимидер бәлки. Алар юк дисеңме? Төзәтеп торалар бит инде. Һәр вакыт шул ук интернетта менә без синең менә гына төртелеп үттек шул юмор столларына. Аны бит еламыйча карап булмый. Андагы хата, андагы мәгънәсезлек, татар теленең 10 сүз сөйли икән, шуның 5-се русча була. Алай гына булса әле. Әйе. Аннары менә синең дә бар микән тормышында шундай бер, без артистлар теге әйтик, безне әйтик, күпмедер кеше безне белә инде, таный, әйме? Һәм еш кына шундый вакытлар була, берәр яшь кыз килә дә синең белән фотога төшәргә, син уйлыйсың бит инде, куанып куясың. Аха, безне яшьләр дә белә дип. Һәм ул шунда әйтеп куям, минем әбием сезне бик каты ярата ди. Андай бер миндә дә бар. Яшь, әйме? Димәк, күбрәк татар тел радио, татарча телевидение, татарча театрлар, спектакльләр, концертлар ул кызыграк күбрәк бүгенге көндә өлкән яшьтәгеләргә. Чөнки без ясамыйбыз яшьләр өчен контент. Менә хәзерге заманга контент. Нәрсә кызык яшьләргә? Гомумән, зур YouTube проектлар төшәләр студияда. Анда инде менә цензура юк. Ансы инде куандыра. Безнең татар халкының бит инде аның синең баш мөхәррирен төзәтсә дә, төзәтмәсә дә, бүтән цензура бар. Тукта, без үскән чакта яшьләр өчен нәрсә бар иде соң татар телендә? Шулай берәр дә юк иде. Без ничектер үстек бит. Ләкин һәр вакыт әйтәләр бит, татар бетә дип, бетмибез Алла буйырса, барысы да яхшы булыр. Безнең чөнки менә хәзер Шаян ТВ телеканалы эшләп. Мин үзем дә улыма кушып җибәрәм, сөенсен дип. Анда бит инде Үзем карыйм диген. Үзем карыйм. Менә чыннан да безнең яшь чакта, безнең бәләкәй чакта юк бит мондай бер. Ярар, яшь чакта безнең заманда безгә әти-әнидән сеңгән. Шулай шул. Бүгенге көндә әти-әни тәрбиясеннән тыш, менә шулай син әйтәсең, яшьләрне кызыктырырлык контент кирәк дисең. Нәрсә белән кызыктырып була яшьләрне? Яшь буынны, балаларны. Нәрсә кирәк аларга? Юк, хәтта кызыктыру да түгел. Менә нәрсәгә ияреп яшь буын әйтә ала, мин татар булуым белән горурланам, минем татар телендә сөйләшәсем килә, тагын да камилләшәсем килә диярлек дәрәҗәгә җиткерер өчен нәрсә кирәк? Ничек уйлыйсың? Миңа калса, бүгенге көндә яшьләр җырлар тыңлыйлар бит. Популяр җырлар тыңлыйлар. Алар иярәләр шул җырчыларга, танылган кешеләргә. Шушы татар милләтенең йөзләре төшермәсеннәр безнең татарлыгыбызны. Чөнки күбесенең Instagram'на керәсең, алар анда русча сөйләшәләр. Нәрсәгә иярергә алайса, әйме? Урысча язалар. Урысча язалар. Мәсәлән, Татарча язган очракта да әне дип язалар, әйме, татар шрифты, тагын татар шрифтына керәбез инде менә. Берничә генә җырчы санап китәрлек кенә шундый саф татар телендә яза торган. Күптән түгел генә сокланып киттек әни белән Әсгать Дебершатының Instagram'на. Искиткеч. Әйтерсең, качок егет. Каян ул кадәр яза ул дип, әйме? Мин дә уйлап куйдым, үзе язам икәнсең бу моны. Бездә шулай дидек. Бездә шулай дидек. Менә җәмәгать кирип карагыз әле, Әсгать абый. Үзе язамы түгел, мансы икенче мәсьәлә бит аны, әйе. Менә әнисенә җибәрсен, язып бирсен. Мин әниемә җибәрәм дә миңа төзәтеп бирә бит әле. Шулай ук Ландыш Нигъмәтҗановның Instagramы бик кызыклы. Татар телендә балалар белән сөйләшә. Instagram'ын татар телендә алып бара. Менә ул яшьләрне ничек кызыктырырга? Яшьләрне бит инде Үрнәк булырга кирәк. Әйе, татар булгач бит инде татар артистларына иярә, күпмедер булса алардан нәрсәдер ала. Алып баручы блогер татар